Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле хозур ТВ тамашачылары, эфирда имамнан садык тапшыруы. Алхамдулиллахи раббил аламин. Раббыбыз Аллах безгә боерган фарыз гыйлемнәр алу, гомумән гыйлемнәр алу юлында эшлибез. Гыйлем истәү ул безнең вазифабыздыр. Шуңа күрә инде безнең тапшыру да сезгә бу юлда бер булышчы булса иде дигән теләктә инде күчәбез үзебезнең кунагыбызга да. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта Казаныбызның Әхтәм мәчетенең имам хатибы Марат хәзрәт Вәлиуллин. Марат хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Шат безне күрергә инде хәзрәт, алхамдулилlah, дәвамлы булса иде мондый очрашулар, күрешүләр. Раббыбыз Аллаһ тел ачкычлары биреп, бүгенге тапшырубызда шундый файдалы кылса иде. Бүген инде белеп торганныгызча сөйләшәбез шушы хәлал, харам турында. Гомумән менә хәлал дип әйтергә без инде ияләшкән, ләкин гади сүз белән әйткәндә нәрсә ул хәлал, нәрсә ул харам, менә шуны башласак иде шуннан. Алхамдулиллахи раббил аламин ва салату ва саламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Әмма бәд, бисмиллах. Хәминде хәлалгә килгәндә biz инде яшынап та хәзер бик еш очратабыз дигәндә язуларда да теге продуктлар, ашамлыклар өстендә дә язылган, һәм инде һаман турында сөйлиләр, һәм инде кеше һаман ниндидер сораулар туаның турында, һәм инде ала бирсә без хәзер аның тип шартларын да ала бирсә үтеп китербез, чөнки безнең кайбер кеше аңа бетерми, аның тип шарты да булуы, нинди шартларсыз ул берничә хәлалгә дә әйләнмәй, анда ничек кенә матур итеп хәлал язып куйсалар да, аны ничек итеп дөрес итеп суйсалар да, ләкин инде без аны әле дөрес юл белән табырга тиеш. Һәм инде хәлал харам дигәне мөселманнар өчен бик мөһим әйбер булып тора, һәм без Аллаһның рәхмәте белән хәзерге вакытта ул безгә бик еш ишарый, сүздә дә, телдә дә, кибеткә керсәк, еш кына әйбердә дә безгә аны хәлал дигән язуны күрергә туры килә. Ләкин инде менә бу язу гына безгә ул әйбернең дигәндә игә алып кайтып ашауга җитәме? Юк, җитмәй, әгәр дә без аны дөрес юл белән аннан алмасак. Мәсәлән, я аны урланган, таланган акчага алсак, я үзен мәсәлән рөхсәтсез алып чыгып китсәк, ул безнең өчен харамга әйләнә. Һәм инде хәлал кәсеп һәрбер хәлалның иң беренче шарты булып тора. Бу теге асылда әйбер хәлал булырга мөмкин. Мәсәлән, агачта үсә, җиләк җимеш мәсәлән, яшелчәләр мәсәлән җирдә үсә, аларны бит инде бернинди рәвештә дә, бернинди нәрсәдә дә теге хәләлләштерергә кирәк түгел, аның андый шартлары юк, ләкин әгәр дә без аны дөрес юл белән тапмасак, ул безнең өчен хәлал булмый. Аның асылы үзгәрми, асылы хәлал, ләкин инде кем аны дөрес алып кайтмады, кем аны дөрес тапмады, ул хәлал булмаячак. Һәм инде шулай ук һәрбер әйбергә килгәндә дә кием булсынмы ул, җыри торган машинабыз, малыбыз булсынмы ул, яши торган урыныбыз булсынмы ул, мәсәлән, тагын ниндидер тормышта, кулланышта хәзер инде безнең бик таралган телефоннар, мәсәлән, тагын инде теге нәрсәләр дигәндә шундый электроника әйберләр, нәрсәләр, алар да әгәр дә без аны дөрес тапмасак, алар безнең өчен хәлал булмый. Һәм инде без анда аның аркылы кулланган, мәсәлән, тагын ниндидер файда эшләгән әйберләр дә, алар да бик шикле иң азы инде, һәм инде бәлкем алар да бернинди дә файда безгә дә китермәс дигәндә. Һәм инде шуңа күрә безгә хәлалгә бик зур игътибар бирергә кирәк. Аны бик дигәндә мөһим, әһәмиятле күрергә кирәк үзебез өчен, һәм инде аны һәрберебезгә өйрәнеп чыгарга кирәк. Тагын кабатлап әйтәсем килә, хәлал ул әле язуы хәлал генә түгел, әле аның табу юлы да дөрес булырга тиеш. Һәм инде харамга килгәндә, бу инде Аллаһ Субхаһу Тәгалә тарафыннан төгәл тыелган әйберләр булып тора. Бу инде ничек ниндидер әйбергә карата, шулай ук ниндидер гамәлгә карый бу. Һәм инде без аны бер төрле генә, мәсәлән, дуңгыз харам дип кенә уйлап, мәсәлән, һәм без инде әйтик, ризыкны әгәр дә син бүтән хәлал ризыкны дөрес тапмаган икән, дөрес юл белән алмаган икән, ул да синең өчен хәлал булмый, харам була, син аны кулланырга ва ашарга ярамый. Һәм инде шулай ук ниндидер эштә дә, мәсәлән, Аллаһ Субхаһу Тәгалә хәмер эшен тыя, мәсәлән, гайбәт сатуны тыя, мәсәлән, һәм калган әйберләрне, һәм аның хөкеме ул шулай ук харам булып кала. Мәсәлән, урлау мәсьәләсе, без инде беләбез, теге ачлык елларында кайбер әмирләр, кайбер халифалар урлау өчен
тиешле жазаға ул кешеләрне бирмәгәннәр. Ләкин ул вакытта да урлау ул хәләл булмаган. Урлау үзе харам, ләкин инде менә жазасы диек инде аның нәтиҗәсе, әгәр дә кеше чынлап та ачка үлгәндә, мәсәлән, ул әйберне урлаган икән, ул әйберне алган икән, ашаган икән, ул вакытта андый жазага тартылмыйдыр кеше. Нинди асылда, әгәр дә гади вакытта ул эшләнсә, шул вакытта тартыла торган жазага. Шуңа күрә инде менә кыскача инде без харамга да, хәләлгә дә дигәндә дөрес иттереп, төгәл иттереп һәм инде галимнәр ничек күргән, ничек караган, аларның хезмәтләре аркылы, Аллаһ Субхаһу Тәгалә Коръән Кәримдә нәрсәне тыйган, нәрсәне рөхсәт иткән шулар аркылы, һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең тормышында ничек кулланган, ничек инде безгә өйрәткән, нәрсәдән тыелган, нәрсәдән тыелырга кушкан, нәрсә белән кулланган, нәрсә белән кулланырга кушкан, шулай белән безгә кулланырга, тормыш итәргә Аллаһ Субхаһу Тәгалә һәрберебезгә насыйп итсә иде Аллаһ. Амин шулай булсын. Инде альхамдулиллах сорауларга күчтек тә буладыр. Инде бу сорау чыннан да бер караганда менә бу безнең беренче сорау, ул күп бирелде. Ләкин бүгенге тапшырда хәләл белән харамда инде ул туры килеп тора. Ник дигәндә гадәттә безнең өчен ризыкта харам булган яки ашырга, эчәргә, мәсәлән, харам булган әйберләр кулланыла башка җирдә дә, мәсәлән, спирт. Спиртның инде кулланылыш даирәсе бик зур, медицинада да кулланыла, косметикада да кулланыла, исертмәс өчен түгел, сакланысын өчен ризыкларда да кулланыла, ләкин кемдер аны инде Аллаһ сакласын, теге аракы рәвешендә дә эчә дип әйтгәндә, ул анда да кулланыла бит инде. Бүтән җирдә кулланыла, ләкин мәсәлән, бар безнең косметика. Косметика каядыр ул крем составында булырга мөмкин. Каядыр ул тагын нәрсә составында булырга мөмкин. Каядыр хәтта менә духиларда, одеколоннарда һәм башка җирләрдә. Мәсәлән, хушбуй дип әйтгәндә, бер төрле әйткәндә хушбуйларда. Шушы хушбуй составында әгәр дә спирт була икән, без аңа ничек карыйбыз? Аны белән намаз укый ярыймы? Аны белән умман теге намаз укымаган вакытта да кулланырга ярыймы? Ниндирәк әйбәтрәк хушбуйлар белән кулланырга? Безнең хәзрәтләребез Абу Ханифалар ниндирәк хушбуйлар белән кулланылганнар? Гомумән Пәйгамбәр заманында хуш белән кулланганнармы? Ул вакытта нинди хушбуйлар булган? Һәм инде бу дөрестән дә җитди сорау, бу мөһим сорау, безнең җирлеккә, безнең вакытка карата инде бик урынлы сорау. Чөнки дөрестән дә безнең кулланышта спирт белән кертелгән әйберләр бик күп. Мәсәлән, хушбуй, шул дезодорант булсын, шул безнең инде маркер фломастерлар бар, балалар да алар белән куллана, укытучылар да алар белән куллана, һәм инде ниндидер һөнәр белән бәйле кеше дә нәрсәнедер билгеләргә, мәсәлән, нәрсәнедер үлчәргә шуның белән куллана. Һәм ул шул маркер фломастерда, мәсәлән, бармакка да сызыла, киемне дә кай вакытта буйый, һәм инде аның составында да спирт бар. Тагын нәрсәләр бар безнең теге менә күз алдына килә торган, теге менә ярдә әйтсәләр, нәрсәдә спирт бар, нәрсә безнең күз алдыбызга, уебызга килә, бу нәрсә бу влажный салфеткалар. Алар инде менә машиналы кешедә һәрбер машинасында бар. Менә кемне генә туктатсаң дигәндә аптечкасы булмаска мөмкин, анысы бар. Хәзер инде ковидтан соң антисептиклар күп кеше куллана, чөнки дөрестән дә шиксез ул кулларны чистарта, микроблардан бетерә. Балаларга да итәләр, кемнәргә дә итә, юлда булганда, кая булганда, һәм инде буяуларга кулланалар, анда да аның өлеше бар. Һәм инде шул маркерлар белән Аллаһ сүзендә язырга мөмкиннәр, мәсәлән, ниндидер дин хөкемләрендә кешеләр яза, һәм инде шул буяу белән дә, мәсәлән, ниндидер мөселманнар өчен изге урынны да буяп куярга мөмкиннәр, нишләтергә мөмкиннәр. Шуңа күрә инде дөрестән дә безнең бит әле гыйбадәт кылганда да, менә мәсәлән, намазның мәсәлән аның шартлары бар, бу тәм паклыгы, урын паклыгы, кием паклыгы һәм калганы. Һәм инде ярат теге хушбуйны, мәсәлән, син кулланмасаң да, мәсәлән, намаз алдыннан, нәрсә алдыннан, ләкин дезодорантны барыбер кулланасың син. Ул безнең инде гадәткә дә кергән, һәм чынлап та начар исләрне бетерә, һәм чынлап та без аны куллангач инде үзебезне бүтәнрәк хис итәбез кеше арасында да, һәм инде кешедән тәмле ис килү дә бу Пәйгамбәр сөннәте. Ул шулай итеп җиргә кушкан тәмле ис килсен дип, пак булырга кушкан безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм инде шул влажный салфетканы да, аны инде без шуның кадәр ияләшкән, ашаудан соң, нәрсәдән соң без аны онытабыз да, мәсәлән, кулланганны. Шулай ук, мәсәлән, син маркер фломастер белән сызып җирсәң дә, синең исеңнән чыгарга мөмкин намаз кергәндә, теге берәр кая ул син эләккәне, нишләгәне дигәндә. Һәм инде шуңа күрә бу әйберләр безнең өчен бик җитди, алар безнең өчен бик мөһим, без аларга бик зур әһәмият бирергә тиеш. Һәм кабатлый менә безнең җирлеккә, безнең урынга карата тагын да.
намазлы кеше инде бөтенләй моның турында минемчә инде юкка гына борчылмый, чөнки интернетта да, мәсәлән, төрле китапларда да бу мәсьәләгә карата төрле фикерләр табып була. Алар чынлап та әз түгел, ләкин инде без инде Аллаһның рәхмәте, безнең җирлегебездә бер төгәл мәзһәб бар. Шуңа күрә инде без, әгәр дә безнең берәр сорау туа икән, безне берәр нәрсә шикләндерә икән, без инде аның белгечләренә барып мөрәҗәгать итәбез, алардан сорыйбыз, алар белән киңәшәбез. Һәм инде монда да без инде алардан сорап, шундай хәбәр мәгълүмат бирдек дигәндә, шундай әйберләрне өйрәнеп чыктык. Әйе, Ханафи мазһабы буенча имам Абу Ханифа рахимуллаһ һәм инде аның укучылары, инде мәшһүр укучылары бу Абу Юсуф рахимуллаһ һәм инде Мухаммад әш-Шейбани, аның да бер фикере бар дигәндә, ул алар төрле фикердә булганнар, алар бит галимнәр. Аларны хакы булганлык әйттереп эшләргә дигәндә, алар төрле ресурслар кулланып дигәндә, төрле галимнәрнең фикерләрен кулланып дигәндә, үзләре өйрәнеп, алар иҗтихад кылганнар. Алар бер фикергә килгәннәр. Менә монда да Абу Ханифа безнең мәзһәбнең дигәндә асыл безнең мәзһәбебезгә, аның исеме белән безнең мәзһәбе аталган. Ул инде нәрсә дип әйтә безгә? Эшерешен дип әйтә, берниндәй спирт кушылган, исертә торган әйберне кулланырга ярамый дип әйтә. Ул ди харам, ул төгәл тыелган, һәм әгәр дә кеше шундый ният белән куллана икән, ул әйбер тыелган, ул әйбер ярамый. Ләкин инде әгәр дә килгәндә, мәсәлән, нәҗәсәм ул юкмы? Ул мәсәлән киемгә дигәндә шул тизәк дигәндә шикелле әйберләр, сидек шикелле әйберләр без беләбез, ул нәҗәсә кешенеке булсымы, хайванныкы булсымы, ул киемдә намазны укырга ярамый. Тәндә әгәр дә аның изе булса, аны да без сөртергә, юырга тиеш, киемдә чистартырга тиеш, урынны да ул әгәр дә күренеп торса төгәл дигәндә, күренмәсә, анда әзрәк бүтән мәсьәлә, бер дә белмәсәк, аның анда бар икәнен бу әзрәк бүтән, монда хөкем, ләкин инде безгә улай белән чистартырга кирәк. Менә шул ук дигәндә хөкемгә керәме безнең спирт дигән әйбер. Абу Ханифа рахимуллаһ нәрсә дип әйтте? Монда керә дип әйтә, нинди спирт? Бу инде без аны кызыл аракыда дип атыйбыз дигәндә, шәраб дип атыйбыз да, хәмер дип тә атап була. Бу урысча вино дибез инде без аны. Менә шул шәраб дигәндә әгәр дә ул ясалган икән хөрмәдән, финиктан, әгәр дә ул йөземнән, виноградтан ясалган икән, менә ул ди эшерешендә харам булып тора, һәм ди ул нәрсә нәҗәсәдә. Ул ди хәмердә нәҗәсә дип тә әйтә. Менә шундый әйбер әгәр дә берәр кая чәчрәсә, әгәр дә без кулыбызнымы дигәндә, киемебезнеме, намаз укытырга урыныбызнымы, әгәр дә ул әйбер белән буясак, безгә ул әйбердән чистарга кирәк. Безгә ул әйбердән чистарга кирәк. Һәм инде без әле беләбез, безнең вакытта әле спирт ул нәрсә теге берәр ниндәй суга дигәндәме, хөрмә салып, шул йөзем салып, песок салып, чүпрә салып дигәндә, песок теге шикәр салып, жюри теге әшеттергән әйбер генә керми анда, я үзе мәсәлән үз рәвешле әшегән әйбер керми, хәзер төрле әйбердән безнең нәрсә спирт чыгаралар. Мәсәлән, нефттән ясыйлар. Мәсәлән, агачтан спирт чыга. Һәм инде андан тыш бидайдан спирт чыгаралар. Мәсәлән, бәрәңгедән спирт чыгаралар, кызыр шигендердән чыгаралар. Менә шуңа күрә инде буларны да без айыра белергә тиеш, Ни өчен без буларны сөйләп утырабыз? Без инде юк, я әйегенә дип әйтә алалар, теге жарыймы, юкмы? Киләчәктә дә әгәр дә без мондый әйбер белән очрашсак, әгәр дә безгә шундый сорау бирсәләр, я мәсәлән без берәр нәрсәгә кулыбызны буясак дигәндә, киемебезне буясак, менә бу пак буламы, юкмы? Без инде үзебез шуннан чыгып инде шамалы алабыз, шуннан чыгып агыны алабыз. Һәм инде менә бу ике әйбердән эшләнгән чыккан спирт булса дигәндә, менә бу ике әйбер хөрмәдән дидек без, финиктан, һәм инде йөземнән, виноградтан, ул нәҗәсә була, һәм андай кием белән, андай кул белән дигәндә, андай намазлыкта намаз укырга ярамый, ул дөрес булмый. Яңадан әгәр дә кеше укыган икән, аңа яңадан укырга кирәк була дигәндә, теге шул белә торып шул рәвештә, әгәр дә инде укымаган икән, ул аны алып куярга тиеш. Ул урынын бүтән төрле әзерләп куярга тиеш. Әгәр дә инде калганнары монда теге без әйтәбез, этиловый спирт дип әйтәбез, этанол дип әйтәбез. Һәм инде нәрсә, әгәр дә алар шул әйбердән медицинский дип әйтәләр, инде безнең тирәдә пищевой дип әйтәләр, теге ризык спирты, әгәр дә аларга керми икән, хөрмә кермәгән икән, анда йөзем кермәгән икән, алар безнең мәзһәб буенча нәҗәсә булып саналмый. Һәм инде без алар белән теге култык астын сыласак та, мәсәлән, хушбуй буларак куллансак та, кулларыбызны чистартсак та, мәсәлән, теге тактада язсак та, нишләсәк тә кулыбызга тиеп китсә, киемебезгә тиеп китсә дә, ул нәрсә, ул безгә нәҗәсә буларак без аны кабул итмибез. Шуңа күрә ул киемдә дә,
ул киемдә дигәндә, шул кул белән дигәндә, шул нәрсә белән безгә намазны укырга рөхсәт, ул дөрес була. Һәм монда Ханафи мазһабы буенча бернинди каршылык та юк, бернинди каршылык та юк. Шуңа күрә инде калган, без әйттек инде, калганын Пәйгамбәр саллаллаху хәдисләре дә бар инде, анда хәмер ул нәрсә дип әйтә, ул ди шул хөрмәдән һәм йөземнән ясалган дип әйтә хәмер турында. Һәм инде ләкин бүтән хәдистә нәрсә дип әйтә, бүтән әйберне дә эшергә дигән исерер өчен кулланырга ярамый дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям. Шуңа күрә ул без әйтәбез, ул нәҗис түгел, ләкин аны эшергә ярый дип әйтмибез без. Һәм шуңа күрә инде моны без әзрәк бүлергә, әзрәк аңларга тиеш. Хату кайберләре аңламыйча нәрсә дип әйтә, менә ди Ханафи мазһабында ул нәҗис булып саналмый ди. Шуңа күрә аны эшергә ярый булып чыга. Юк, бу андай фикер дигәндә, андай теге нәрсә уйлау бу бердә дөрес түгел, бу хата, бу яла ягу, без алай дип әйтмибез. Ләкин без әйтәбез, нәрсә хөрмәдән һәм йөземнән ясалмаган булса, ул әйбер нәҗис булып тормый. Аның белән төрле җирдә, төрле әйбердә кулланылып була. Һәм сез әйткәнчә, безнең аны ипигә дә салалар. Теге бозылмасын өчен, эшләмәсен өчен, теге печенье булсын, перәник булсын, нәрсә булсын, күпчелегендә аның катнашы бар. Ләкин без әйтәбез, әгәр дә син аны жюри исерер өчен кулланасың икән, бу дөрес түгел, алай ярамый. Шуннан да инде Оман халал, харам дигән темага кирип киткәндә, хамыр дигән сүз үзеннән-үз теге кешенең башында барлыкка килә, ләкин ничек кенә булмасын, менә санап киткән бик күп җирлектәрдә, бик күп өлкәләрдә кулланыла. Мәсәлән, кемгәдер укол тизен асаларга кирәк, бары спирт белән обработка ясап алу дигән сүзне теге кемдер әйтә, менә хәзер минем теге киемгә тиде, намаз укырга ярыймы, юкмы, күп кешедә менә больниста ятканда, анда бит инде һәрбер уколдан соң алыштырырлык кием юк, кемдер бик каты борчыла, кемдер хәтта теге спиртлы мамык өстенә обычный мамык та куеп, теге лишь минем теге киемгә тимәсен дип. Менә инде иншалла ишетеп калгансыздыр, әгәр дә гадәттә инде медицинада булсын, башка җирдә булсын, хөрмәдән, йөземдән ислами спирт кулланылмый, ләкин шулай сорый аласыз, бу нинди спирт, каян моның теге составы, һәм үзегезнең динегезне саклап, шулай белешеп, иншалла, эшли аласыз. Чөнки әйткәнебезчә, без бүтән җирдә халык бик күп, бүтән җирдә кулланыла андай әйберләр, һәр җирдә шул ук теге антисептиклар бик актуаль мәсьәлә булып алды. Һәм хәзер дә ул ничектер кирип китте хәзрәт, менә күрсәгез, теге күп җирдә хәзер бар, теге кеше инде үтеп киткәндә автоматически кулын булай куеп ала да, тизгә сөртеп ала дигәндәй, алхамдулилlah, чисталыкка дигәндәй без барабыз. Әле хәтта кимнәсез влажные салфетки, теге юеш салфеткалар турында сөйткәч, ашлар күз алдына килде минем. Хәзер бит инде садакат таратканнан соң гадәттә элек тастымал бирәләр, юеш тастымаллар, хәзер инде салфетка гына бирәләр. Теге ул яктан да менә бүтән җирдә чынлыкта бар. Хәзрәт ярак китеп булмыйдыр нәрсәгә дә бу хамыр темасыннан, чөнки әгәр дә сораулар күп бирәләр икән, димәк проблемалар да күп дигән аңлата инде. Бу мәсьәләгә карата менә алдагы бер сорау безгә җибәргәннәр. Безнең җирлектә мөселманнар бик дини түгел. Алар спиртлы эчемлекләр эчәләр, тыелганны ошыйлар. Мин үзем ислам динен тотарга тырышам, тик монда ул килеп чыкмый. Биредә кешеләрдә шәраб эчү традицияләре бар. Минем әти еш эчә, бер тапкыр ул миңа хәтта шәраб алып кайтырга кушты, ләкин мин моны эшләмәдем. Аннары ул бик ачуланды. Мин шәраб китергә тиеш идемме, юкмы? Бу менә бер сорау дип әйтик инде. Мин әти-әнине тыңларга кирәклеген беләм, тыңламау гынах, һәм мин бер кемгә дә гынах та бу чиркта хәмер тарату эшендә булышырга ярамаганлыгын да беләм. Миңа нәрсә эшләргә? Әйтегез хәзрәт, менә карап үтик инде алайса шушы ике ягында, беренче очракта кешегә чынында хәмердә гынахта булышу мәсьәләсе, икенче очракта әти-әнинең сүзеннән чыкмау һәм кайсы очракларда әти-әни булсалар да аларның сүзен тыңларга ярамый. Бармы андый очраклар? Гомумән теге күз алдына китереп ничек син әти-әни сүзен тыңламыйсың? Баштан башлый кызганыч, менә ул сөйләгән хәлләр алар бар. Алар бер кайда юкка чыкмады, без аларны күрмәсәк тә, алар әле һаман теге еш эшрый. Мәсәлән, кайбер апайлар теге мәчетләргә дәресләр алырга килә, кайта өйдә ире аның теге нәрсәен дулап каршы ала теге. Шундый хәлдә бу мискин апайың инде ешендә эшли алмый тырыша инде үзенчә. Шуңа күрә Аллаһ Субхану ва Тааля тәүфик бирсен безнең халкыбызга. Амин.
үзебезгә инде һәм менә шундай хәлдә калган кешеләргә җиңеллек бирсен, чөнки монда чынлап та икеле, бу инде газиз атаң, газиз әниең дигән әти-әниләрең, кемнәрең, ләкин инде тыңлыйсы да килә бит аларны теге. Инде алар дингә каршы кушканда, дингә каршы сөйләшкәндә, монда инде теге табигый безнең нәрсә бар, асыл бар тыңларга дип, икенчедән монда инде тыңларга ничек тыңламаска дип, икенчедән инде ярамый дигәндә дин кушмый. Шакир Алла рәхмәте, бу кеше шулай яшәп тә дигәндә дингә баскан икән, дингә килгән икән, теге динне тотырга тырыша икән, каватлы Алла Сүбхәнәһү Тәгалә үзенең ярдәмен аңа күрсәтсен. Бу беренче мәсьәлә инде чынлап та безгә дә һаман дугалар кылырга кирәк, Аллаһтан сорарга кирәк, Алла Сүбхәнәһү Тәгалә безнең халкыбызны дингә кертеп бетерсен. Теге алар динсез дип әйтмәйбез, дин тотуга дигәндә теге практикасын Алла бирсә кертсен, һәм инде тауфик бирсен, ярдәм бирсен, инде үзенең рәхмәтеннән ташламасын, шул әйберләрне танырга насыйп итсен, гөнаһларны алар өчен тәүбәгә килергә насыйп итсен Алла Сүбхәнәһү Тәгалә. Һәм инде Пәйгамбәр шундый бер мәшһүр хадисе бар. Бу инде тегәл җавап һәрбер менә шундай әлбәттә төрле әтияниләр бар. Кайберләре мәсәлән кызына кыскарак итәк киеп чыкты, мәсәлән, тизрәк кияүгә чыгырсың ди теге. Андыйлар да бар кызганычка каршы теге. Алар аны ниндидер начар ният белән дә әйтми безне карата, ләкин Алла Сүбхәнәһү Тәгалә алай кушмый, алай ярамый дип әйтә инде. Тагын нәрсәгәдер, мәсәлән, теге баласы беракая эшкә урнашса, мәсәлән, теге машинада горючий бар бит, аны да нишләтеп теге бу синеке бит, тегеләй булай, шулай теге төрле әйбергә эндәргә мөмкиннәр. Стройкада алып кайталар бераз гына шөрөпләр ниләр артып калганым. Теге бу синеке бит, инде син эшләдең, тегеләй булай дип менә кызганычка каршы андыйлар да бар. Һәм инде шуңа күрә менә әгәр дә бу әйбергә килсәк, инде син моны эшләгән, бу синеке дигәнгә менә галимнәр моңа бик теге җитди карый бу әйберләргә, кәсепкә карата, нәрсәгә карата. Менә мәсәлән син эшкә урнаштың дип әйтә. Һәм инде килешү төзедең, мәсәлән, синең 8 сәгатьлек эш көнең, синең хакың, мәсәлән, моның кадәр дигәндә, синең бригадада моның кадәр кеше, һәрбер сәгатьнең 10 минуты перерыв дигәндә ял итү дип әйтә. Менә әгәр дә син эш урынына, мәсәлән, синең тегәл эшең була торып, теләсәң эшләп йөрисең икән, һәм ай ахырында менә бу хакны аласың икән, ләкин синең бу хакыңның бер 10 сәгате эшләнмәгән, син теләсә кая җиргән, син ди нәрсә, син ди кешенең хакына кирдең дип әйтә. Бу синеке түгел, син шул җитәкченең, сиңа эш бирүченеке дип әйтә, ул аныкы дип әйтә. Аннары син бәрәкәт көтәсең ди. Аннары син нәрсә көтәсең ди. Шуңа күрә инде моңа безгә дә бик җитди карарга, өйрәнергә кирәк Алла бирсә. Һәм инде кире кайтканда бу әйбергә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә нәрсә дип әйтә? Мәхлукка дип әйтә. Итәгатьлек юк дип әйтә. Әгәр дә нәрсә Раббыңа итәгатьсезлек күрсәтү аркылы дип әйтә. Раббыңа итәгатьсезлек күрсәтү аркылы дип әйтә безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Була алмый, ул итәгать булып саналмый ди. Мәхлукка әгәр дә син Раббыңа шул сәбәпле итәгатьсезлек кыласың дип әйтә безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең бер мәшһүр хадисендә. Шуңа күрә инде менә безгә моны бик төгәл аңларга кирәк. Аның өстендә уйларга кирәк, һәм без нәрсә генә кылсак та, кемгә генә жарарга тырышсак та дигәндә, әтияни белән теге берәр нәрсә безнең килеп чыкса да, нишләсә дә дигәндә, безгә менә бу хадискә кире кайтырга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бүтән хадисе бар. Нәрсә дип әйтә ул? Алла Сүбхәнәһү Тәгалә ләгънәт кылды ди. Шул хәмерне алып кайткан кешегә дип әйтә. Ул хәмерне сатып алган кешегә дип әйтә, ул хәмерне кулланган кешегә дип әйтә. Анда инде ул хәмер турында әйткәндә, анда шул теге кызыл аракысы турында сүз бара бит гадәттә. Нәрсә аны әзерләгән кешегә дип әйтә. Теге анда бит инде аның үз процессы бар, анда кирип китмибез инде. Менә шуларга бөтенесенә Алла Сүбхәнәһү Тәгалә ләгънәт кылды дип әйтә. Менә моны матур гына әтиебезгә ирештерә алсак без, әтием карале менә бу бит инде менә Алла Сүбхәнәһү Тәгалә Коръәндә зина турында сөйләй. Зина ул тыелган, аның өчен җәзасы бар. Ләкин ул әйтми, мин аңа ләгънәт кылдым дип. Һәм кем хәмерне ташый, кем хәмерне куллана, Аллаһ аңа ләгънәт кыла. Бу бик куркыныч әйбер дип. Менә син мине хәмер алып кайтырга индәгәндә, кушканда, син миңа теге менә шул берәр начарлык эшләтергә кушасың дип. Мәсәлән, кеше таларга. Менә шулай ук син мине хәмергә җибәрәсең. Син мине менә кеше таларга җибәргән шикелле, менә аның нәрсәсе шул юл басарлык шикелле дигәндә, менә шуны матур иттереп, тузмыйча, Еметтеге ярсымыйча, кычкырмыйча, җайын гына табып, матур иттереп аңлатырга тырышырга. Кайбер галимнәр бөтенләй әйтте, әгәр дә мөмкинлек бар икән, әтиең исереп кайтса чыгып кит дип әйтә. Теге сүзгә килмәс өчен, нәрсәне ничек әйтергә, ара бозылмас өчен бу хәерлерәк дип әйтә. Әтигә ничек булса да кычкырга ярамый ди.
Әтигән ничек булса да ярсырга менә ярсып әйтергә, теге нишләп әйтергә ярамый дип әйтә. Ләкин нәрсә, әгәр дә ул сиңа мәсәлән, син алып кайтмасаң, ләгънәт кыла башласа, теге проклинать. Именно теге кахарли башласа, сиңа рәнҗи башласа, үпкәли башласа, бу нәрсә түгел, аның бу рәнҗеше, үпкәләү, кахарлау сиңа төшми дип әйтә. Чөнки ул синнән харамны сырга, син аны ул әйбердән саклыйсың, син аны ул әйбердән тыясың дип әйтәләр безгә галимнәр. Шуңа күрә нинди генә сүз әйтсә, кабатлы миндеме, әрләшмичә, кычкырышмыйча, нишләтмичә, инде дә безнең җаебыз бар икән, аның нәрсәсен беләбез икән, гадәтләрен беләбез, халкын беләбез икән. Әгәр дә ул шундый кайтса, бу безгә берәр кая алардан ераграк китәргә кирәк. Аны өйрәтмәскә дә, нишләтмәскә дә, әгәр дә инде җае чыга икән, мәсәлән, дин буенча аңлатырга болай ярамый. Болай начар мәсәлән, теге ләгънәт кылынган, монсы тегесе дип, әгәр дә алай эшли алабыз икән, хикмәтебез бар икән, алай эшләргә. Я мәсәлән, инде берәр нинди аның өчен теге без әйтәбез, вес имеет, авторитет кеше бар икән, аның аркылы берәр ничек нишләтеп була. Шуңа күрә инде берәр нинди юллар табып була, ләкин аның бу гамәле дөрес, алып кайтмавы. Һәм инде ул теге дөрес эшләгән дигәндә тырышырга, менә шул бер алып кайтмаган бит инде. Булып чыккан, ярый теге ничек әйтергә инде атасы әрләгән моны, ырышкан моны, ләкин инде атасы киләсе юлы да моны моңардан сораса да, ул инде барып белә теге алып кайтмаска мөмкин икәнен. Ул инде үзен күрсәтте, ләкин бу күрсәтүен булырга тиеш түгел, теге акырышып, сүгенеп, тегеләй була, ишекләрне бәреп җиреп җук, һәм матур гына җук бармыйм дип әйтергә. Жук инде, әтием син мине теге яратасыңмы, син мине моның өчен теге бу дөньяга китердеңме, теге гынах эшләп җөргәнмен, шулай матур иттереп, җайлап, әгәр дә аңлата белсәк, Алла берсе Аллаһ Субхану Тәгалә инде безгә юлларын да ачар. Ата-аналарыбыз өчен дуа кылсак, тауфик сорасак, һәм шулай иттереп җирсәк, Алла берсе Аллаһ Субхану Тәгалә атабызны да бу начар фахиш эштән туктатыр инде. Алла берсе инде әле төрле изгелекләргә күндерер иншалла. Амин, шулай булсын. Хәзрәт, монда инде әти белән ул арасы гына түгел, монда бит әле, мәсәлән, үзегез менә әйтеп киттегез беренче сорау вакытында, апалар килә укырга, өйләренә кайталар, аларда анда нәкъ менә шушы салган исерек дип әйтгәндә ирләре каршы ала, менә инде шундый контраст көчле. Һәм алар менә инде әлхәмдүлилләһ, теге бүгенге көндә кебек яшь гаиләдәге тенденция түгел, теге улсала, ул нитә, мин аерылам түгел, менә ничектер барбер дә хикмәти рәвештә түзеп, матур итеп яшиләр, әле шулай яшәгән килеш намазга басып, менә гыйлем юлына басалар, апаларыбыз әлхәмдүлилләһ, хәтта өйләрендә шундый халәт көтеп торса да. Ләкин менә кайберләр әйтте, менә мин сөйләшмим ди. Атналар буе сөйләшмәскә мөмкин ди. Ул әле айнаганчы. Кызыбыз да сөйләшми, улыбыз да сөйләшми. Менә андый кешеләргә нинди киңәш бар? Менә ул сөйләшмичә тору дөресме ул теге? Айнаганчы сөйләшмим син менә теге, битте. Бу ни хәлдә дөресрәк дигәндә, әгәр дә сөйләшсә кеше, именно тагында начаррак бер килеп чыга икән, мәсәлән, тагында озакка талашыр иде улар белән теге җыракка китә икән, кирәкмә ди. Ул вакытта теге ничектер тыелырга, ничектер теге киметергә аралашуны була. Чөнки чынлап та сала торган кеше дә төрле була бит инде. Кайсыдыр дулап җыри, кайсыдыр кирсенчә йомшага дигәндәме теге нишләй. Шуңа күрә алар бит инде аның белән тора, тәҗрибәсе бар, аның нәрсә гадәтләрен, аның халкын беләләр. Менә кабатлы шул кеше өчен дөрес, кем чынлап та белә, моның нәтиҗәсе азагы бөтенләй теге безгә күз алдына китерлек түгел килеп чыга икән, ул инде үз җаен, үз нәрсәсен таба. Булай инде, мәсәлән, ана кешегә инде атасыннан балаларын биздерергә, мәсәлән, сөйләштермәскә, теге жюри кытыртып җөргә, бу бер дә дөрес хәл түгел. Инде нәрсәдер сырый икән, бала ул атасына итагать кыла, ләкин рөхсәт ителгән әйбердә. Ул мәсәлән, әтием нәрсә ди, менә теләсә нәрсә сора, нәрсә рөхсәт мин шуны эшләрмен дип әйтә. Әгәр дә инде рөхсәт түгел, инде теге гафу ит, мин аны эшли алмыйм. Шуңа күрә инде бу теге минем нәрсәм түгел. Мин моны үземнән чыгармадым дигәндә. Ләкин менә Аллаһ тыйган мәсәлән, иштә хатын кызга да шулай инде, әгәр дә әйтәбез бит инде теге менә бу низак мәсәлән тагын да артып китсә, тагын да мәсәлән авырга күчсә, мәсәлән, анда бөтенләй теге аерылуга кадәр җитә алса бу әйбердә, аңа инде монда теге сөйләшмичә җирсә була. Ләкин инде барыбер безнең бит инде теге хатын белән ир яшәгәндә теге ашарга пешерү мәсьәләсе бар име. Мәсәлән, ихтирам дигән әйбер бар, ир кешегә барып булырга тиеш, хатын кызга да, аларны онытырга кирәк түгел. Нәрсә генә булса да, ул ихтирам сакланырга тиеш.
ул гадәтләрне дә теге жукка чыгарга түгел, инде шул җай белән, шул нәрсә белән, мәсәлән, монда инде балалар да матур гына аунаталар, әтием теге айнышка инде каралы. Мәне бит инде сиңа болай да инде теге җайлы булып җыри, нишләтеп син дә әзрәк җайлан инде. Теге әзрәк аның җаена да җырып кара, бәлки ошап китер, нишләтеп китер дип инде теге матур хикмәт белән инде моны матур юллар табып була инде. Юк, кай вакытта булар кайбер кешегә бердән нишләми. Тәэсир ясамый. Тәэсир бит әле киресенчә кытыртып җибәрә. Әле ул теге начар уйлый башлый, син турында нәрсә кирәгә моңа дип теге булай дип теге шуңа күрә инде нәрсә андый да бар, төрлесе бар инде монда. Ни кызган шие менә бүгенге көндә диндә булган 80-90 яшьлек инде әбиләр дә үзләренең шул 50-60 яшьлек улларын әле дә шушы юлдан менә тойып кылдыра алмыйлар. Алар инде үзләренең оныклары бар дип әйтик, бу 60 яшьлек иратларын дип әйтик инде. Әбиләре, аларның әйтик ул әниләре теге менә шушы нине күреп торалар. Һаманда инде үзләре диндә булып теге 5 вакыт намаз әхәлләр булсалар да, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сакласа иде. Амин. Амин шушы әйберләрне. Хәзрәт, менә шулай алдагы бик четерекле мәсьәлә. Минем дус кызым ислам динен кабул итте, тик аның гаиләсе бу хакта белмим. Чөнки гаиләсе тискәре карашта булу ихтималы зур. Ул алар белән бергә яши, бер өстәлгә утырып ашый, ләкин дуңгыз ите ашамый. Ләкин мәҗбүри рәвештә янәшә әзерләнгән башка ризыкларны ашый. Бу гөнаһ саналымы диелгән. Монда инде карарга кирәк, күп кенә мәсьәләләр бар име. Беренчедән, динне кабул иткән, гаиләсенә әйтми. Бу бер мәсьәлә, минемчә. Бу да теге ихтибарга лаеклы урын. Икенчедән инде гаилә дини, гомумән дини түгел, шуңа күрә ашаулары да, ниләре дә башка төрле. Һәм менә шушы булган мәсьәләдә бит әле ашау янәшә мәсьәләсе, тагын башка мәсьәләләр дә килеп чыгара мөмкин, анда теге ашау да гына түгел. Гомумән дип әйтик инде, киенү рәвеше үзгәрә бергә мөмкин. Ашыгарак киенеп йөргән булса, хәтта ки бәлки теге яулыгын бәйләмәсә дә тыйнагарак киенеп йөргән мөмкин. Нәрсә әйттегез бит әле. Әтияниләр теге кыскарак киеп, үзләре үк теге гөнаһка этәрә дип әйтик инде. Шуңа күрә менә төрле яклап карасак бу мәсьәләне. Әйе, бу да сорау тагын бер тапкыр кабатлый. Менә монда бирелгән сораулар, алар мөселманнар һаман белән шагылмаса да, һаман теге моның белән очрашмаса да, алар һаман актуаль, алар һаман мөһим. Аларга бик зур әһәмият бирергә кирәк, безгә теге онытмаска, дугалар булса да кылырга, шул юллар өстендә эшләргә, теге киңәшләр белән, нәрсәләр белән бергә аралашып тегендә теге үзең генә монда бит нәрсә чишеп бетереп булмый, бит нәрсәне белеп бетереп булмый теге. Әгәр дә үзең аның белән һаман очрашмасаң, син алар турында онытып бетерәсең. Менә монда да инде менә бу тискәре караш, беренчедән бу кызның дигәндә ул үз фикере генә әле төгәл түгел. Кай вакытта кеше дә бит инде мәсәлән берәр эшкә урнаша да, мине җомгага җибәрмиләр ди. Син сорадыңмы соң? Юк ди, мин беләм ди ул кешене ди, ул андый түгел ди. Менеп төшә теге начальник янына. Җирди рәхәтләнеп ди. Бернинди проблема да юк дип әйтәм. Менә шуңа күрә монда әйтәм бит теге кеше үзе булмагач белмисең нәрсә турында аның уе фикере дигән. Бу ихтималы зур дигән монда. Әйе, нәрсәдән курка белмисең, аңламыйсың теге нишлисең. Шуңа күрә инде бу бер мәсьәлә дигәндә. Менә бу тискәре караш ул бәлкем алай түгелдер дә. Шуңа күрә инде миңа киңәш, әгәр дә чынлап та куркаем, мәсәлән, гаиләдә безнең гадәттә барыбер бер балалы гаиләләр сирәк инде, 2 бала, 3 бала бар. Мәсәлән, кайбер әбиләре илләрендә тора бергә нәрсә. Шуңа күрә инде кем менә сиңа җайлырак, кем белән сиңа аралашырга уңайлырак, баштан шул кешегә ирештереп карарга. Бергәләшеп киңәшләшергә. Аннары мәсәлән шул сеңлең беләнме, апаң беләнме әниң янына килеп карарга. Әнием менә синең бит поддержка бар монда, теге артында торалар. Тегеләй булай, тегесе монсы дип аңлатып карарга әниеңә бу нәрсәне. Һәм инде бәлкем ансаңнар, ансы матур гына әтиеңә сөйләр дигән юллар эзләргә, матур юллар, нәрсәләр эзләргә. Я мәсәлән нидер үрнәк кешене китерергә, мәсәлән менә ул безнең милләттән булмаса да, мәсәлән, анда бит бар теге ниндидер дөньяда дигән дөнья күләмендә кемнәрдер ислам динен кабул итә, теге кай вакытта үзең дә гаҗәпләнеп куясың дигән. Шуңа күрә менә шундый кешене мисал буларак китерергә нәрсәне теге менә мәсәлән творческий кеше дигән диме, теге гыйлем иясе мәсәлән менә ислам динен кабул иткән. Мәсәлән теге менә безнең Вячеслав Али Полосин бар беләбез диме, теге Мәскәүдә тора иде, теге бик мәшһүр кеше, теге мөселман арасында, теге безнең милләт мөселманнары да теге бик теге теләп укый дигән диме, теге шуңа күрә менә аны мисал итеп китергә, менә ул күпме өйрәнгән, күпме эшләгән инде менә миңа да Аллаһ Субхаһу Тәгалә ачты дип матур итеп теге эшләтеп, үзеңә поддержка алып дигәндә сөйләп карап була. Әгәр дә инде бер дә булмый икән, монда килә инде ашау гынахмы, ашау улай берне ашау гынахы.
Чөнки алар бергә пешкән, алар бергә хәзерләнгән, теге аннан итен генә чыгарып калган әйберен ашарга рөхсәт юк. Ашарга рөхсәт юк. Әгәр дә инде бөтенләй мәсәлән, теге әйтәсе килми икән, безнең бар шундый нәрсә вегетарианизм дигән әйбер бар мәсәлән. Имә идә гынатырга мин менә мәсәлән итне ашамыйм. Һәм ит белән пешерелгән мәсәлән ризык белән кулланмыйм дип мәсәлән мин болай яшьтә килә. Бит инде гадәттә юк андый кешеләр безнең күп. Яшиләр нидер итне мәсәлән синең әтиәнең дә ашамаска мөмкин, ризыкны мәсәлән, ян мәсәлән теге бер кайчан да кулланмаган, ул аны теге тәмен белмәй. Теге шикләнеп җирия мәсәлән ашамый ул ага мәсәлән менә сарык итен мәсәлән име кайбер күпчеләр хатын-кызлар бик теге нишләмәләр искиләр дип нәрсә килә дип теге кабул итмәй. Менә монда да шулай ук теге матур итеп аңлатып карарга ни өчен ул итләрне нәрсәләрне ашамый мәсәлән. Я мәсәлән әйтеп була мин бу итләрне ашамыйм дип. Бу инде теге нәрсәдән чыгу дигәндә. Бу тәҗрибә барып мәсәлән ит бик кирәк икән ашый. Шуңа күрә инде бу әйберне бу итләр белән пешергән әйберләрне ашау гынахы. Ләкин инде юллар бетмәгән, әтиәнисенә әйтмичә дә, мәсәлән әйтмәсә дә нәрсәне юллар бетмәгән. Шулай ук мәсәлән теге кием мәсьәләсе, нәрсә мәсьәләсе, кешенең бит нәрсәләр үзгәрә дигәндә теге тәмнәр үзгәрә, мода үзгәрә, нәрсәсе үзгәреп тора. Шуңа күрә монда да мәсәлән теге инде бер дә куркасың икән, модага сылта була мәсәлән. Мәсәлән яшь бара теге күңел нәрсәгә дә төшә, нәрсәдән күңел кайта мәсәлән, болай тегеләй дип матур итеп, аңлатып теге нишләтеп була. Ләкин инде аңлату матур булырга тиеш, җайлы булырга тиеш, урынлы булырга тиеш, уңайлы булырга тиеш. Теге булды теге кайтып, теге бала кеше бит инде өстәлгә сугып, все теперь мы будем жить так дип тегеләй болай бу инде килешми, бу инде бармый. Әле киресенчә теге ничек әйтергә инде исламга карата да кешеләрнең карашларын киресенчә тагын да нишләтә инде теге уңай рәвешкә күчермәй, киресенчә теге бүтән рәвешкә күчерәчәк. Кызыклы сорауга бик шундый тулы җавап булды, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, исегезгә төшерәбез. Бүген бездә кунакта Казаныбызның Әхтәм мәчетенең имам хатибы Марат хәзрәт Валиуллин. Марат хәзрәт алдагы сорау шулай ук менә хәләлме, хараммы сорау бирәләр. Мин бала чактан ук рәсем ясыйм. Күптән түгел генә тере затларны сурәтләү тыелганын белдем. Әгәр дә мультфильм стилендә эшләсәм, муенсыз һәм йөзсез генә кешеләрнең силуэтларын ясарга ярыймы? Кешеләр, хайваннар да бәлки керәдер инде. Монда инде беренчедән теге сорау куярга кирәк үзенә. Менә бу кешенең бу сорауны куйганда, миңа кирәкме, муенсыз, башсыз, мәсәлән, сурәт ясарга. Менә шундый нәрсә кирәк ул дигәндә. Бу теге гаепләп тә әйтү түгел, теге ырышып та әйтү түгел, сүгеп тә әйтү түгел. Менә шундый та кирәкме миңа, мәсәлән, мин сурәт ясаганда, башсыз, муенсыз сурәт кирәкме миңа? Ни өчен ул миңа кирәк? Нинди аңардан миңа файда мәсәлән? Мәсәлән, минем менә бу рәсемнәрдән нинди файда? Ул бит инде мөселман, ул бит инде хәзер үзенең тормышын шул рәвештә төзи, аның һәрбер гамәле, һәрбер эше ул исламга да файда китерергә тиеш, үзенә дә файда китерергә тиеш. Менә бу рәсемнәрне ясаудан, башсыз, теге муенсыз рәсемнәрне ясаудан шундап таңа нинди файдасы бар, нинди файдасы килә дип, иң беренчедән үзенә сорау куярга тиеш. Менә кирәкме улаңа, юкмы шундап та. Икенчедән аның монда шик дигән әйбер бар. Ул шикләнә. Әгәр дә ул шикләнә икән, Пәйгамбәр моңа инде җавабы бар. Әгәр дә шикләнәсә икән, шикләгән әйберне, шикләмәгән әйбер файдасына калдыр дип әйтә. Шикләмәгән әйбер файдасына калдыр дип әйтә. Шуңа күрә инде шикле әйбер ул барыбер теге аны күңелдән дигәндә ул чыгып киткәнче бик озак вакыт кирәк, бик теге җавап кирәк дигәндә монда мәсәлән кайбер галимнәр гомумән бу сурәт ясауны тыйды. Кайберләре ниндидер рәвештә рөхсәт итте. Ләкин менә хәзер без беләбез, мөселман мультикларында чыгаралар сурәтләп дигәндә кеше рәвешендә, ләкин нәрсә диләр галимнәр, әгәр дә шундап та аның файдасы күбрәк икән зыянына караганда, шул сурәтләрне ясаганда ничек инде бу сурәт сезнең кешегә теге аны бик охшаштырырга тырышмагыз дип әйтә. Мәсәлән, сакалын бертекләп яса, кирфекләрен, кашларын мәсәлән, теге нәрсә борынның теге нәрсәләрен, теге горбатый носик теге бөтен әйберен чыгармагыз дип әйтә. Теге җыраграк булсын тегәл сурәттән. Әгәр дә инде шундап та аның файдасы бар. Менә бу кеше дә әгәр дә аңа файдасы бар икән, аның менә бу нәрсәләрдән ясавыннан, әгәр дә бар икән файдасы, ул инде аны теге шәригать шикләреннән чыгышмыйча дигәндә теге шул сурәттән җыраграк ясаса инде теге монда күпчелек галим әйтә, проблем юк диләр. Шул вакытта, шул чакта. Ләкин без карыйбыз теге, әгәр дә син бер нәрсәне файдалырак эш яласың икән, ул арада, ул вакытта сиңа файдалырак эшне эшләү күпкә карата хәерлерәк.
Хәзрәт, инде шушы урында бүгенге тапшыруны тәмамларбыз иншалла. Вакытыбыз чыгып килә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, исегезгә төшерәбез, бүген бездә кунакта Казаныбызның Әхтәм мәчетенең имам хатибы Марат хәзрәт Вәлиуллин иде. Марат хәзрәт, монда килгәнегез өчен, инде гомумән шушындай кызыклы җаваплар өчен Аллаһның рәхмәте булсын. Әле киләсе очрашларга кадәр сез белән саулашып торабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Кабул булсын. Амин. Амин. Хөрмәтле Хызыр ТВ тамашачылары, эфирда имамнан сыйрак тапшыруы иде. Инде әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Сорауларыгыз калган булса, иншалла аларны юллый аласыз. Шуннан да сораулар килгән сайын без дә эзләнәбез, без дә шушы сорауларга инде кайсы хәзрәт ничек җавап кайтарыр икән дип уйланабыз, фикерлибез. Һәм менә чакырып шушында инде әлхәмдүлиллаһ Аллар белән бергә шушы студияда без дә сезнең кебек җавапны алып, хәзерге вакытта җавап алып утырабыз. Күңелләребез шул вакытта күтәрелә, гыйлем алабыз, гыйлем истибез. Шуңа күрә сез дә безгә кушылыгыз. Иншалла киләсе очрашларга да сез белән сау булышып торабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.